Бөгелмәгә караган тыйынғы геосейз җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте урнашкан монда. Хәзерге вакытта 80-90 кеше эшли. Эш күләме зур булганда, кеше саны 200дән дә артып китә. Техник җитәкче Марат Рамазанов сүзләренә караганда, биредәгеләрнең төп эшчәнлеге тикшерү эшләре алып бару. Заказчылары Татнефть ачык акционерлык оешмасы. Нефть газ пластларын ачыклыйлар, аның өчен 10 километр тирәнлектә тикшерү эшләре үткәрәләр. Сейсмотикшерү вакытында акустик дулкыннар җибәреп нефть пластларын билгелиләр. Мы сюда приехали в мае месяце, начало работ на эту площадь. Здесь проводим геофизические исследования состояния недр земли. Все, что находится, собираем данные, проводим буроразрывные, собирается база, приезжает на какой-то участок, создаем городок. Городок у нас на данный момент от 80 до 100 человек проживающих. Һәр һөнәрнең үз авырлыгы, үз романтикасы. Һәр кеше үзе булдыра алырдай күңеленә хуш килгән һөнәр сайлый. Авырмы, җиңелме, хезмәт кешесе үзе белә. Наилә Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.